Хәерле көн, хөрмәтле безнең балаларыбыз, яшь буыннарыбыз. Хәерле көн, үзебезнең апаларыбыз, абыйларыбыз. Бүген чынлап та үзебезнең илебездә бик олы вакыйга. 1986 елның 26 апрель көнендә Чернобыль, бәләкәй генә Чернобыль дигән шәһәрдә менә шундый Добрый день, дорогие друзья! Хәерле көн, хөрмәтле кунаклар! Бүген безнең очрашу 36 ел элек үз гомерләрен кызганмыйча, 20 гасырдагы иң зур техноген катастрофа Чернобыль атом электростанциясендә булган авария нәтиҗәләрен бетерүдә катнашкан зур йөрәкле каһарманнарыбызга багышлана. 26 апреля 1986 года произошла самая страшная техногенная катастрофа 20-го столетия. Взрыв реактора на крупнейшей в Европе Чернобыльской атомной электростанции на Украине, унесший десятки тысяч жизней. 26 апреля в нашей стране это день памяти погибших в радиационных авариях и катастрофах. Памятник представляет собой разорванную взрывом арку с торчащей арматурой и подвешенным в ней колоколом. На памятнике нет имен. Это символ предупреждения о хрупкости мира, об ответственности и долге. Напоминание нашим детям и внукам о том, как это было и какой ценой был спасен мир. Менә биредә чернобыльчеләр хөрмәтенә Чиләбе өлкәсендә булган Маяк производство берләшмәсенең булган һәлакәтне бетерүдә катнашкан кешеләргә һәм Семипалатинскида атом төш сынау полигонында булган иптәшләргә бу һәйкәл шулар хөрмәтенә куелды.